гомер-гомерге, гасырлар буе төрки халыклар бер телдә сөйләшкәннәр. Дәүләтләре бер булган, ханнары бер булган, һәм аларның милли каһарманнары да уртак булган. Ягъни төрки каганатлардан башлап, Алтын Урда дисеңме, Сибир ханлыгы, Казан ханлыгы, Кырым ханлыгы, Әстерхан ханлыгы, хәтта әйтер идем ки, Рязань ханлыгы. Без уртак бер дәүләтләр тоткан һәм уртак ханнарны тарихта биреп калдырган бик бөек халык. Мин сезгә әйтер идем, балалар, әгәр дә үз халкыгызны, төрки халыкны күтәреп, алтын тәхетенә утыртасыгыз килә икән, тарихны өйрәнегез. Тарихны архивларга барып өйрәнегез. Курганнарга төшеп өйрәнегез. Шәҗәрәләрне өйрәнегез. Кытай архивларына барыгыз. Гарәп архивларына барыгыз. Төркия архивларына барыгыз. Һәм үзебезнең тарихны өйрәнегез.